Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі фикір юзағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Яшьлегемдә мин бер гөлне яраттым. Аңа карап бар кайгымны тараттым. Үссен дидем, матур чәчәк атсын дидем. Һәр көн аңа чишмәләрдән су сиптем. Кем генә сагынмый яшьлекне. Яшьлекнең бүгенгесе бар, кичәгесе генә бар. Яшьлекнең бик еракларда калганнары да бар. Әйе, кирсенергә өйрәнгәнбез. Үтте инде гомер. Яшьлек бик еракта калды дип. Калмый икән, дуслар. Гел янәш кенә була икән, гел хәтердә генә саклана икән. Беләсезме ничек булса, әгәр дә ки яшьлектә сөйгән ярың белән кулга-кул, иңгә-иң гомер үтә алсаң. Без Стәрлетамак шәһәрендә туган тел дулкыннарына киләнгәнсез. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәм. Мин аның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева. Хәерле сәгатьтә дип эндәшәм сезгә һәм күркәм кунакларыма. Исәннәрмесез? Әйтеп үткәнебезчә, бик матур гына яшьлек турындагы юллар белән юкка гына башламадым. Икегез дә яшьлектән бергә килеп, Федоровка районының билгеле генә булган авыллары Балыклы авылында туып, Балачытырман авылларында хезмәт яшьлек елларын үтеп, байтак ара дип әйтәсе килә ваклагансыз гомерне икәү бергә. Кемнәр икән дисездер, якыннан таныштырып үтәсем килә. Ул Хәбибуллиннарның гүзәл гаиләсе, Наил Камил улы Нурдидә Ширяздан кызы. Шулай итеп, иң җылы теләкләр, иң матур хатирәләр, иң матур истәлекләр әйтеп үткәнчә, яшьлектән алдын ул балачак белән бәйле. Балачак инде ул нигез, туган йорт, әткәй-әнкәй, шаулап гөрләп үскән бер туганнар, авылдашлар, урам аша, күрше, күлән. Менә шундый юллар аша сезнең балачакка кайтабыз. Әйдәле Наил абый, синнән башлыйк. Икегез дә Балыклы авылында туган Наил абый, ул беренче бала булып туып үсә. Әнисе рус теле әдәбияты укытучысы булып, әтисе колхоз рәисе булып, бик җаваплы вазифаларда матур итеп еллар үткән ата-ана буларак беренче балага бары да төшкәндер. Авырлыгы да, рәхәте дә. Шулаймы? Әйдә Наил абый. Безнең тизген әйткәндә дәүргә күп нәрсәләр үтәргә туры килде. Но мин нәрсәдер яда нәтиҗә иткәнче әйтергә әйтәм безнең нәсел турында. Бабайдан башларга телим. Нигә дигәндә, ул 1914 елда беренче Отечественный сугышлар битендә ул булган полковой мулла. Вот уйлап карагыз, меңнәгән солдат шуның арасында мөселманнарны бергә үзенең идеологиян биреп, өйрәтеп дингә. Шуның өчен ул анда булган 20 яшь аңа булган. Вот ул сугыш бетә, ул кайта, авылда зур авыл, Балыклы авылы, зур мәчетләре бар. Ул шунда яшькә мулла. Ну, китә революция теге зур мәчетне сүтеп алып, китәләр райисполком тизиләр. Бабай торып кала итендер шу бабайлар арасында. Ну, алар югалып калмый, шул бер теге мәсьәләләр одинокий хатында, бер нидә шунда теге минем дәйистә калган, шунда бабайлар җомгага нигә йөри торганнар инде шушы. Ну, бабайның шу икенче ягы да бар. Китә хәзер коллективизация бит. Ну, эшләргә кирәк. Бабай самоучка теге күп әйтәләр бит, элекке булган бит инде. Агроном булып китә колхозда. Ну, теге отдельный хозяйстволар түгел, зур хозяйство, теге колхоз Карл Маркс битендә. И ул моны күп мин беләм, безгә кадәр 30 ел буенча алып бара календарь. Ул үзе гел язды гарәп телендә. Узактан календарьларны карап карадык, но укып булмады, без белмидек гарәпчә язды. Ну,
неләре хәрефләре гарәп, эштәлеге татарча битендә. И теге безгә моны сельхозинститутта укыганда әйтә торганнары, давайте будем противопоставлять знание природным дигән бит. Алла эшләмидер, ул наоборот природага приспосабляться итәдер. И моны шул анализ ясыйда ничә елда ничек булган китереп чыгарып, күрше колхозларга киләләр. Амадгали бабай, быел ничегрәк урожай булыр икән, ничек погода булыр икән? Шуны әйтә торган иде. Әти әни инде кайтып та кермәй эшләгән булганнардыр сез үскәндә, әни мәктәптә, әти авыл хуҗалыгына бирелеп, шулаймы? Шулай, моны бабай белән сырап әйткән, әти тоже, бабай безнең уже 22-23 яшьдә кайта су сугыштан. Безнең әти уже 16 яшьтә бригадир колхозда, и уже 43-нче елны уже алып китәләр, 17 яшендә. И әти безнең уже 19 яшендә, моны фотографияда бар, уже кайткан орден медальләр белән 19 яшьтә. Без бүген әйтәбез, бу 40 яшь, 35 яшь ул бит бала. Ничә яшькә кадәрле яшәделәр әти әнигез? Әни минем бик иртә китте, конечно. Әти безнең 78-гә җитте. 78 яшь, моны Аллага шөкер, пока аңа куып җитәргә безгә 7-8 ел бар. Бабай тоже бер 70-ләрендә әйтте бит, здоровый образ жизни вели бит анда ул вакытта. Инде дә Нурдида апа, сезнең дә бәлки чакка барып килгәле әти әни ничек хәтердә? Нинди истәлекләр йоклый күңелдә, йокламыйлар инде алар. Простой рядовой колхозниклар семьясы дигәндәй безнең 7 бала үстек. Мин моны 6-нчы бала булып саналам инде дигәндәй. 3 абый тәү, аннан соң безнең 2 апай, аңардан соң сеңелем бар инде Мөршидә. Шулай итеп 7 бала бергә үстек. Әни кыймакны булай итеп ыстапа белән пешереп куя да, иң тәү бием әбиләрне чакырабыз күршедәге теге, аннан соң киленнәрне чакырып чәй эчерә торган әни. Әти инде гомер буена шул теге хезмәт сөйгән силпа бар бит инде Балыклинский силпада. Әти ул анда от та карады, товаровид та булды. Шуннан инде үзебез инде тәртипле егетләр, кызлар булып үстек. Рәхмәт. Неграмотный әти белән әни безне шулай итеп тәрбияләгәнне без куанып бетәлмәйбез. Алар образование ала алмаганнар бит инде вакытында. Әти әниләр алдында булган бурычыбыз да берникадәр үтеп тора әлеге минутларда дип әйтәс килә. Ничек инде шундый матур гомер юлы үткән Парсандугаш үзе генә булмаган бит бу дөньяга, үзегез генә пәйда булмагансыз, аларсыз. Шуңа күрә бу матурлык өчен рәхмәт сезгә җылы җавапларыгыз өчен. Хәзердә минем бик кызык бер тәңгәлдә булып аласым килә. 4нче сыйныфка кадәрле икегез дә балыклы авылында. 4нче сыйныфта иң беренче менә бу җирне тыңлап торыгыз әле, бигрәк тә кызыклы җире гашыйк булган диеп минем мәгълүматлар аша белешмә алуым буенча билгеле ки Найлабый иң беренче Нурдида апага күз төшергән 4нче сыйныфтан һәм 4нче сыйныфтан араларда аерылып киткән әтисенең хезмәте буенча Пугачев совхозы барлыкка килеп аны Балачытырманга күчерәләр, ә Нурдида апа Балыклыда кала. Бу 4нче сыйныфны күп кеше хәтерендә булай да саклый алмый. Шул вакыт ничек хәтердә бу кичкенә кыз йөгереп йөргән теремек ниндирәк иде? Анда бит авылда кеше тора бар. Әйе. Ул мондай малай барса бара да, шунда кеше тора, кемдер керә, кемдер тәрәстендә тора, потом кайтып сөйләр. Мин кызны кыстым да, диләр. Стата бит инде. Ә монда ни бар уен. И шунда бер-береңә бит егетләр беләсең, менә шул миңа ошый бу шул дисәләр, булар шул уенда уже сине китереп чыгарар уен белән. Безгә мин теге тоже беләкәм була бит инде. Әйе. Безгә Нурда белән бирделәр мунчага барып таш алып килгән. Карат мунчадан таш. 4нче сыйныфта укыганда. Димә. Шуннан киттең. Киттек тә уланы не помнит, ул белмәй уже. Ә мин бит истә кала ул бит хәди кызлар теге иртәрәк элгәрәк дигән, но безнең менә шулай үзем куркып барам. Бу бит Күз төшү көчлерәк булган. Тегеннән ташны алып килдегән шулай итеп, менә шунда Мунчага кермәгән, мунчага алдында тора инде син ташны. Юк, Китереп бирдегез, әллә кем булып әйме? Юк, менә сез әйтәсез, ул вакытларны бәләкәй дисез. Менә әйтергә телим, әти безнең предколхозда 21-22 яшь әбисез. Мин аның малае. Мин помню, мин беренче класста, беренче класска уже бит инде тизәк бастыралар, ниләр белән, үгезләр белән су ташыйбыз. Без бит погонщиклар шундый
крутой зуругыз әйбіз уже. Уже бұл, мен білемін, что мен дошкольный возрастта. Анан соң уже біздің нейінде, нешегінде жай болды, сен ішләмейсің әбет. Онда іш юғы бізге, маршындай, именно от білән, не білән. Онда бет бүтін основной транспорт от, пішен, загадовка, форма әбіз уже. Отта отырасың, барасың, сеңе пішені ташисың. Ояқта Yolanayak. İyi Allah'ım. Bizde bit anda bit yuğanda kostör ülenler, anda tege tağ başındaki ne? Bilşe ne yazıyor? Tege boy hatun kızlar arada poslivayen ne biz yerlerde yok onlar ikinci suyun gramajlar. Har min toparga oyaqның şenşki bit. Min har topamım bu birisi kışkıra şimdi suyun eptinde председатель малай dinler sen de topamıysan. Oqrab sikrib gitadi bu formanga ayıp bizim sojayız. Ну, онда эпизодlar көп болды. Мына қайтқаш теге әби утра битен қылшықтан алып, қозмай білән, неге чтобы инде аяқлар шебеле біткен. Бузылып кетмесін үшін. Ешілай бәйіз. Ондан соң битенде дальше больше битенде уже зурайғаш шул комбайнда битен штурвалны біз елда бір эштедік. Мына анасы болмады уже, что біз жайкінні иде отырға. Не от того, что біздің жетмен, но біз шулай ішләу етістік. Ол бізге, наверное, вот посредственно как потенциальная энергия здоровья еткендер, помогает еткендер. Өзімше ойлаймын уже. Найла баяның шул қадар қызықлары білән менә сіз бигрәк тә шынлап та ойынан йөгертәсез. Biz барып йөргән җирләрдән уйларны йөгертеп шундый кызыклы очракларны сездән әле тапшыру барышында гел көтеп торыйк әле без. Шулай сөйли барыгыз. Менә Нурдида апага кагылышлы бик матур булды бит әле. Алып килдек ташны. Мунчадан шул киенә бетте һәм ничектер күз салуны кайдан бу кызга бит минем нидедер хисләр икенче төрле башка кызларга караганда башка төрле хисләр белән карый бит күзләрем дип нидер уй барлыкка килдеме уйда. Ну без күчеп киттек. Балашы тырманга. Мөхәббәтне тоже подпитывать керек постоянно. Общение бит. Без онда булды уже. Онда уже может быть бүтән кызлар булгандар. Ну факт что мына бу промежуток булды да без уже. Ну төрле кешеләр, кто-то влюбчивый, кто-то не влюбчивый. Но в любом случае пока яңадан уже 15 ел почти 15 елдан артык үтте. Шуннан соң яңадан килмешә фактически сразу возобновление мына теге. Сразу кызыгын бетерәсе килми. 15 елдан соң ничек күрештеләр дип, теге якта әйтәләр, әйдә менә шунысы кызык. Әле безнең ул вакытка кадәрлек белемнәр алып үткән аралык бар. Инде Нурдида апа китә сайлап үзе теләгәндер дип уйлыйм. Инде аның холык фигыле дә шундый китапханәчеләр юлын сайлый. Найла абый сез сайлыйсыз. Әти авыл хуҗалыгына бирелгән кеше буларак, ниндидер йогынтысы булмый калмагандыр. Уку билем алганнан соң, мәктәпне тәмамлаганнан соң аграр институтка юл аласыз. Һәм инде менә теге җиргә якынайып, матур итеп әйтәсе килә, кайтып, үзегезнең балашы тырманда инженер булып эшләп, 10 ел вакыт аралыгында матур итеп авыл хуҗалыгына хезмәт иткән шәп, әле күреп торасыз нинди утыра. Безнең әниләр вакыты булса, достоин бу ир дип әйтерләр иде шундый егет чакта, барып карарга, шым гына карап торырга, ай нинди булгандыр ул Наил Камилович, әле дә шундый шәпски. Һәм шул вакытта, иң матур вакытта кирәк бит шулай булырга. Китапхана техникумын тәмамлаганнан соң Балашы Тырман авылына, ул күчеп киткән авылга тәгаенләнә Нурдида апа эшкә. Хезмәт еллары башла. Менә шунда хәзер сез ничек очраштыгыз? Ну, инде укытучы булырга хыялланайым. Тәүбе елны 10 классны биткәчтә безне бик әйбәт укытучылар укытты. Кыралашык мәктәбендә без 10 классны биттек бит инде. Шуннан университетка бардым да конкурстан үтмәдем. Әйләнеп кайттым. Шуннан соң библиотечный техникумга итеп бирдем инде. Хәзер шул техникумга поступать иттем. Куанып, нетіп оқыдым бит инде рахатланып дегендей, 4-кә 5-кә генә оқыдым. Ул вакытта беләсезме, Асакай, мин институттан кайттым бит. Такой инженер, видный высшее образование, онда кызлар штабеләнми, онда мына мин улайта уже среди десятка уже именно она попала уже. Онда уже возраст 27 яшь, мин уже ситаша утерем на работе для жизни, для всего остального. Ана шундай стабильный, тәнида бит инде мына бу тәртипле, акыллы, тәрбияле, китапханәдә генә шундый утырган, китап белән дус булган, укып кайткан, белемле.
Неше статьядан ел мы вакыт аралыгы күпме сынап йөрелде. Кулын кайчан сырады. 2 ел булмады, Ике ел ел ярым тирәсе, тирәсе, ел ярым тирәсе шулай йөрдек. Һәм Чырак. көннәрдән бер көнне нәрсә диде? Найла абый, чыгасың инде юкмы? Иләншәбез дип сөйләштек тә хәзер бу әйткәндә моны без иртәгә киләбез диде. Хәзер мин бит инде садикта, нидә мәктәптә библиотекада эшләдем дә, шуннан аның да причинасы булды. 2 операциядан соң мин бардым, анда ярты ставкага гына дояркаларның балалары өчен кич белән 5-тән 9-га кадәр утырып эшләргә дип бардым инде. Һәм шулай итеп балалар бакчасына килеп Мин киттек. балалар бакчасында эшләп киттем инде. Һәм менә хаклы Анда ялгаш. 20 ел эшләдем. 20 ел. Мөнәсәбәтләр үзгәрмәгән. Еллар күңелләрегезне каралтмаган. Күпме матур көннәр бергә кичелгән. Юкка гына түгел, бүген алар безнең стәл артында шулай парлап утырмыйлар. Соклангыч гаиләсез. Найла абый, елларыгызның күпчелеге инженер вазифасына бирелеп, сез әле соңгы 85ләрдән, әгәр дә дөрес әйтсәм, 2015-кә кадәрлек балык авыл хуҗалыгы җитәкләп, коллектив белән эшләп килдегез. Менә бу еллар хакында ничек искә аласыз, ни хәтергә аласыз? не белән мал туарлык белән птицеводство белән заниматься күптән уже 100 ел, весь беләләр аны уже һәрберсенең урында бар. Балык юк. Ул күпме бар балыкны тотып бетәләр дә, аны үстерә кирәк. Шул рыбхозда эшләргә туры килде 36 ел. Любой, наверное, нидә производствода, если капитальный специалист булмаса, аны алып барып булмый. Хәтта инженер булса уже рыбхоз трилей башламаган, уже җибәрделәр егетне укырга Москвага, Кемериас академияда кайтты. И ул такой еще не Тәгаен шунда эшләр өчен укыту. как раз диплом белән без аның белән башлап эшли башладык. Потом опять килделәр кешеләр шунда менә без алар белән бергә эшләдек. Вот без үзебезнең менә нәселен дә прозвище Атакас. Ул һәр авылда бар. Бер бәлеш катысы, берсе Катакбаш, ну төрлесе. Мин җин әйттек диләр икән. Нәрсә дип әйтә торганнар Атакас дип. Всегда за справедливый совет. Менә без будем пришлось воевать. Атакас дип әйтеп торган булып чыга инде. Кирәк булса чукып та ала. Әти безнең 10 ел председатель булды, шунда алар 4 мәртәбә симайттылар. Анда бит колхоз собраниесе, җыйналар 2 көнә бит. 5-6 авыл колхозда берәү сугыштан соң вакытлар бер колхоз өчен утырталар. Әти справедливый әтәбәре суверенитет, но бер кешендә утыртмады, итмәде бит инде. Шул кадәрлек еллар дәвамында бөтен халыкта төрле һөнәр ияләре, төрле сәнәгать өлкәләрендә кайларда эшләсәләр дә бит балык үзе, балык технология икенче төрле, заман икенче төрле, үзгәрешләр икенче төрле, ләкин 36 ел моңа бирелү эшегезне яратудан, эшегезне хөрмәт итүдән һәм бирелгәнлектәндер. Нуртия апага ни дип исем атыйлар иде. Елмайып кына утыра, менә хәзер Найла Атакас булган икән дип бар идем берәр исем. Балыкныдан берәр исем алып килдем, Алып килдем, турбия диләр миңа. Нәрсәне алып икән? Шундай кылсаматым бар я. Ул турбия дигәннәре менә элек бит юллар юк я бит. Вески ставили юлда, бит. Если яхшы ат булса, ул юлдан чыкмый. Юлдан чыкса, анда бит провалится. Карлар күбие. Шуның өчен тура дип әйтәләр, который юлдан чыкмый. Акыллы бия булып чыга. Бер-берегездә булган матурлыклар, яхшы сыйфатлар арттырган бәхетен, шатлыкларын арттырган гаиләгезнең әлбәттә тукталмый булмый балалар. Горурланасыз, кияүләрегездә улларыгыз кебек, кызларыгыз 4-тәр югары белемнәр биргәнсез. Шундый югары дәрәҗәләргә өлгәшкәннәр, эшләрендә, вазифаларында бик хөрмәткә лаеклар. Оныкларыгызга карап сыкланасыз, сөенәсез. Балалар хакында берничә кәлимә сүз әйтмичә мөмкин түгел, кызлар хакында шулай үзегездә булган матур сыйфатларны туплап үстергән балалар турында үзегездән ништәс килә бит әле. Әйдә Нургыйд апа, сездән башлыйк. Ну мен шул 85 елны күчтем, Наил күчтереп кызга эшкә, мен күчтем мәктәпкә. Шунда 20 ел эшләдем, воспитатель булып. Кызлар бит инде Эльвира тода 77 елны, Алсу тода 80 елны бит инде, аралары 3 яшь. Шуннан балалар да үзебез кебек эшчән булып, бездән күреп үскәннәрдер инде. Акыллы булдылар, тәртипле булдылар, матур укыдылар. Әле менә кичә генә карап утырдым, теге грамоталарын балаларның, ниләрнең
шул үземнең ниләрне кыягызларны шунда куанып утырам. Мен әйтәм, моны бит нинди балалар үстердек дип. Әни кеше буларак бөтен яклап та әлбәттә күңеле бай балалары белән әтини үли икән кызлар хакында өметләрегезне, үзегезнең күңелдә булган өметләрегезне, чорнап куйган ниятләрне кызларга баглаган өметләрегезне акладымы балалар? Наил абый. Ну, да, тип эшләп үстеләр. Эшләү не просто эшләү. Ну, хатын кеше. Бездә бит малайлар юк иде. Пишән шушы теге будущий профессор кандидат наука бит. Сигрибалкада кат белән Пишәнҗе. пишәнәе. Бездә бит башмак суйыра бит күп кенә зур скрипт пишәгә. Шушылар сигрибалка бит. Алар эшләми күтәрә торганнар. Илгәр шулай булды. Асу тегендә тапый бит инде сала пишәне кыта. Алар менә шулай булды. Азактан даже бетам кызлар сез телисезме? Менә учебный годка деньги мети. Алам ике Кызыксындырасыз. ике поросенок бит уже. Без бит мусульманнар бүлекли тотабыз. Мин ашарга алып кайтам. Шуны ашатып, чистартып, көзгә теге икене сатып, акчаларны кулланып торды. Конечно, шуңа өйрәнеп үстеләр. Бул төшкән бит. Үзләре эшләп алган хезмәт хакы. Хотя мы материально җитә торган. Эшләп ашарга өйрәнеп үскән кызлар. Но, Зелвалин, знаете, основной нәрсә әйтергә әйтәм, менә кызларның әйбе шулай бит. Ул бүтән эшләрдә шулай. Менә, конечно, үз эшен яратырга кирәк. Но менә буларның эше икесе дә балалар белән әйбе. Вот такие люди, которые менә балаларны яраталар әйбе. Ихриятка. Основной шул. Алар алсуда, Эльвира да балалар белән ягыты. Ну, что-то. Оныклар белән бик шатсыз икәнне ишетеп беләм. Олы оныгыгыз хәтта Мәскәүдә. Шулай бит, белем ала. Бауман университетында 3-нче курста укый. Менә әле бүген менә экзамен бирә, каникулга кайтып китте бит инде. Тырыш булды, рәхмәт Маратка да, бик акыллы малай булып үсеп бара инде дигәндәй, үсеп җитте инде. Инде исән-сау укып бетәргә, игелеген күрергә булсын. Бәләкәйбез бит инде 3 яшь. Наил бабай белән бер көнне туган. 8 октябрьдә аларның икесенең дә туган көне. Канәгатьсезме үткән гомер белән Наил абый? Кайсы җирләре канәгатьсез булган әйберләр борчымыймы җанны? Үкенечләр юкмы? Булса нинди үкенечләр яши икән Наил Камиловичның йөрәгендә? Төрле чаклар булды, конечно. Но мен уйлыйм, что мен үземнең гомер дәврендә үземне юлны таптым. Аны үттем. Зарланырга Бер-берегездә шулкадәр тулы итеп яшәгәнсез бит инде. Шулай бит. Үзгәртергә тырышу булдымы берәр ягыгызны, сыйфатларыгызны? Менә их шушы ягым үзгәртәсе иде дип тырышып карадымы Нурдин апа? Наил Камиловичның кайсы ягы? Караса карагандыр инде. Ну, әйтәм бит, бер-беребез өчен матур гаилә корып, матур итеп яшәдек. Кайсы ягын үзгәртәсе килгән чаклар бар идеме? Кире яклары булган чакта инде мин әйтә торган идем, әгәр дә мин не устраиваю, әйберләреңне җыйнысың да чыгып китәсең инде дип. Шундай чаклары да булды. Менә Наил Камилович теге Турбия дигән кайда Турбия шуннан әйтте. Мин диде, мамочка диде, бөтен әйткән ни шул. 2 баламны сине диде, мин ул ниләрнең кешеләрнең берсенә дә алыштырмыйм диде. Көнләшү булдымы? Арагызда белән Наил Камилович. Көнләшүдә булган. Әзрәк аның булды инде менә ревностьләр бит. Шул чувство әзрәк нирәк булды. Сейчас собственность кәбис. Менә әзгенә менә тик торганнан түгел бит инде, нәрсәләр күрәйме? Шаккына хатын кызга игътибар әллә артыграк булып китәйме? Ну, шулай да әйтәм бит, безнең семьяда идәге тавышны күршеләр дә белмәде, теге урамдагы гайбәт тә йортыбызга кермәде. Менә туган телне шул ягайда хәзер барда беләләр инде, сырыйга әле. Наил Камилович, ник шулай да сәбәп нидән көнләшү була иде? Ниндидер бирә идегезме? Мин әйттем, рәсем киләния, мин аңа шундай претензия предлагаем, потому что менә мин әниде әйтергә дә, безгә әти кайтты сугыштан, иратлар юк. Безнең авылда, безнең урамда, минем белән шул 1-2 ел белән тагын 2 бала туды әтидән. Монда бит туды түгел. Бәлки шуннан әзрәк шөрләгәндер бә ул. Шунда теге шушы баланы безнең йортка кертеп җибәрәләр, злопыхательләр, керсеннәр дип. Әни уйлап кара, ул бит белә, синең иреңнең баласы, бит шул әни минем шул кадәр утыртып, теге юлындырып,
ошатып киіндіріп шығарып қойып жібереді иә. Мен шуны сұраймын десем, бұл әзірак рисковато. Может, времена другие уже. Вот ана шундай, ол бит факт, ол историяда болған, аны бит алып таштап та алмай, тауып та алмай, мына шундай түрлі шақтар. Әмма көнләшергә ныклап кына бер вакытта сәбәп бирмәдем дип әйтә аласың мына. Юк, анда юк, потому что безнең ротта юк, что. Кырын-мырын карап йөрү. Юк. Эй, матурлык Наилабый күренеп тора инде, белеп тора. Тапшыруда чак кына күңеллерәк булып китсен дип чак кына теге шиметтер була торган якларында менә Нурбир апа һәрвакыт шымагына бар да әйбәт бездә атка пишән кем салагына сөйләп утыра. Тапшыруда да шулай гына, тормышта да шулай булгандыр. Шулай булганмындыр инде хәзер гомер үтте бит инде. Ике койка бит инде спальныйда тора. Шуннан фәнер тора, бүтән өстәл бар бәләкәй, керүтүкле кызлар шунда. Шуннан иртәнчәк главный инженер булып эшләй, иртүк китә, шәчү вакытларында бит инде соң кайта, балалар әтиләрен күрми. Шуннан теге Эльвира сорый торганы, "Мам, а папа ночевать приходил ди?" Эльвира яткач кайта әтисе, Эльвира торганчы уже китә. Көнләшәм дип көнләшеп бетәсен, эш шундый. Шул ике баланы мына уртада идәнгә утырып, ике койкада ике кыз йоклый, берсендә Эльвира, берсендә Алсу, безнең спальный бүтән бит инде. Шунда уртага утырып, шуларны яратып, үбеп чыгып китә эшкә киткәндә. Менә шулай дип яшәдек инде без. Әти горурланып сөйләрлеге бар. Наил Камилович, нәрсә куркыта дөньяда бүгенге көнне? Бармы менә шунысы куркыта дип әйтә торган, сезне бер күңелегезне шомландыра торган? Ни бар дөньяда? Мына теге кыскача әйткәндә бар вакытыбызда бит. Ушу 8-10 бит. Төрле сөйлисең инде. Но теге ничек булса да үзеңнең гомереңне матурларга тиешсең. Теге кем әйтәре син биргә тиешсең шатлык энергиясен. Ул нәрсәгә мына безнең встречалар көндә бер төрле генә диванда ятып кына теге тәмәк тартып кына булмый бит үзе әйткәндә. Вот ана шул нәрсәгә как бы не иссяктым. Менә шул нәрсәгә, чтобы көндә син үзеңә шул нәрсә бир. Менә даже стимул биреп торырга. Стимул биргә бит. Потому что бу дөньяда сиңа бер кеше дә нитмей, җитәккә бирелмәй, тем более нашым возрастта. Biz үзебезгә уйлап чыгарырга. Уйлап чыгарырга тиешбез әйе. Көн тәртибен кем уйлап чыгара? Иде. Менә бүген нишлибез, кем карары буенча йөгерәсез? Әйдә Нурбир апа, тыңлап карыйга. Анда инде минем дә ни бер карарлар чыга, үзеннән дә чыга. Алсу үзенең уже алдан план корып, әйтә. Менә без гомер буена балалар бәләкәй чакта ук ана шул подсекретарь булып ташлады ул отделениедә клубка. Мен мәктәптә эшлим, барырга кирәк. Собрание булса, партсобрание, открытый янда безгә дә барырга кушалар. Бу да бит инде ни барырга тиеш. Ике баланы йөртәбез дә, үзебез белән алып барабыз. Шуннан кайтабыз бит инде. Менә бездә семьябызда шул искусствога ни зур булды, мәхәббәт сөю зур булды. Без менә бер концертларны да калдырганыбыз булмады. Районда яшәгәндә дә шулай булдык. Районга, райцентрга, Федоровкага барып карап йөрдек. Хәзер бит инде монда килдек. Монда без инде балалар билет алада, без булай да килеп карап кайтып китә торганы. Бер концертларны да калдырганыбыз юк үзебезнең. Иртән торасыз, нишлисез иң беренче? Иң дә торабыз да чәй эчәбез. Кем беренче тора? Шуннан теге авыр катнарлы операцияны үткәрдем. Аякка, аркага массажны ясыйбыз. Элек яшьлектә икән, иртәгене уйлап яткан, моны уйлап яткан, эш вакытында эшен уйлап яткан, иртәгә барыга шуны эшләргә, моны эшләргә. Бүген ни уйлап ята икән бу икәү? Йоклый алмый ятканда нәрсә уйлап ята икән Айлабай? Сөйләшеп ятабыз. Нәрсә турында сөйләшкән буласыз? Дөньяның удасында сөйләбез. Намаз укый башладым, мәчеткә йөри башладым. Дагаларны йыклым, менә хәзер нигә намазга тора торган дагаларны йотлап, мен ятам да, һәрберсен если часам сикереп торып барып карыйм да әпәт ятам. Менә ул бит шөгыль дигәч һәрбер нәрсәнең үзенең ни бар, җае бар. Менә сез әйтәсез бассейн дип әйтәсез. Без гомер буе ни булды, мунча булды. Мунча карды да иттек фәләтән и безнең рабхозда булгач 36 ел менә шу мунча традырый почти что ниде су эчендә. И без шул теге парда су, шул минем давление тота.
теге давление көтеріп 200-ге, әже мен шундай процедураны проверять барсам, мен білет керек меңе. Шоң үшін біздің мына дальше деген еткенде кетіріп қойдық, тоже бассейн авит, ну, примитивно завезли. Потом мы, давай, ребята, не айтабыз, мында бильярд қойғалы, давай мында теннис қойғалы, мында біздің, тем более, үйді бойындағына жиләклі, балық, не айбет, слушай, ну, мына паракқа мен күнде барып, онар круг беремін, слушай, біз тоже ол, не, тәнге сихат. Ну, ұзақ уақытларны оқи баштадым китапларда, ну, көз уже, не айбет, слушай. Ну, любом случае, для... Интернет біледі осыма? Жоқ, әлі мына телефон алдық, әлі мына WhatsApp-ны қойып қана баташылар, слушай. Bizim малар айтам, уақыт қалмай ғана отырсам деп. Кімдерге рахмәтлісіз бүгінгі күнні? Айтылар бет, неме 100 рублей, 100 друзей келдер бет. Шулар шу қадар бескорыстны. Ішкілер бет, қойбірлер орал юғы жай бет. Оларға мен тек мына тобықланып рахмет айттырем. Ондылар болды. Бірге яшап ішлеген. Мына қойбірақтар түңіліме тәм рақшы кіші болмасай бет. Меге оларды придумать пеш қайтыңыз ба. Мына ойлап шығарға олар үйі қойды. Олар менде болды. Шоң үшін олар бет примерда бере, ешіне какой-то рамкада тұта, ондай кіші көп болды олар. Оқылға екінші яқлап отыртып кеткендер болды ма түп башына? Болды. Сатқаннар. Потому что мен өзім қарайтарға мен айтып көзге айтмасаң, біз сондай рағиға бес. Шоң үшін даже теге сондай оқытушылар бар, сен бет мужик, қой бірақ шкиля жып кетесің, малалар, мужиклар көп шкилямей. Шол өмір бойы мен қалды істе. Лылдарға керек мен конкретно айтты, ішті да қой. Шондайлар көп болды. Ондайлар білен олар көбірек не берер, файда берер кішіге. Шем скажем, мына теге жоғаланып тегілей олар бар бітінде. Ек қызықлы жауаплары заман, яңа заман білен яшисіз. Сіз совет шыры балалары. Зорғырлық білен айтып бұла барысында өткенсіз. Бұл заманның қойсы яқлары көңілге құш, ләкин қойсы яқлары жанларында да әм бұрши. Біздер әлікі руководителер әбет. Олар история, олар настолько не әбет, олар истақылар жоғадар сильный, потому что әлік еғой етігі байлар, нелер әбет, и шунда қоялары не по благ, не по зад, а именно по знаниям и все остальное әбет. Мына шун нәрсәкай, мына мен тәм да әбет. Ну, любой әбет специалист керек, білге керек. Бізде мына өтігі капиталист білән тігі инвесторлар мен инвесторлар дейді, ну, кетіріп қоялар ауыл құжалығы районына бір, ну, юристы, скажем, или там мына біздің рабхозда тоже меня қоярға еткендері Москваға барып, пришлось заменить инші рабхоз совсем бітәдірге. Мына шул уақыт не еткенде, конечно, мына мұнда ладно, мы президента выбираем, әбет. Я думаю, мына рангларны тоже, мына которые чиновники, әбет. Сойлансын дейді. Сойлансын должны. Әбет назначение білән, ну, конечно, әйтілер біздің командилер. Ең матур вақытларының қойсы жерін қабатлар еді екен Нұрди апа өткенлерден. Ешқыды. Ешілікке қайтып ұрар екен. Ешіліктің қойсы тәңгеніне, қойсы жеріне. Студент шағыда енді. Студент шағыда да мен айтам бет, искусствоны яраттым. Мен Башқұрт драм театрындан енді спектакльлер болды. 2 ел шул драм театрының ортындағына Әмине деген апада яшадым. Берске районының қиылапа. Билет алам да, өзіме де, оңа да екеулеп спектакльге ередік. Найлабай, тұрмышта ең таянған яғы қайсы сифаты болды Нұрди апаның? Надежность, жану, біздің даже қортылар, спорттелер, отыралар, уже преклонный возраста бір сәйті, мұна қатын білән ерінің мінзәбәтәйі бір сәйті махаббат болға дейшті, бір сәйті тоғырлық болға дейшті. Ну, түрлі сәйті спорттелер біздің қортылар жындай громке, ішіп алғаннар, мақтанар, біздің әтедері жоқ. Ең шәп нәрсе ол ұшаныш етірғаны, ұшаныш. Если кішіге ашансаң, значит, ол ұшандыға бет кіші біздің ашан болмай, значит, оларда оның качество бар ұжылық, мен ашанамаған талый, әбет, мен көмір бойы болды спокойно, да. Шын негіз ұлты сақшысы, әне боларақ тұрмыш әттәші боларақ. Мәрхім да әйтті,
Мен дейді, сенің орнында болсам, келінні ұшыма ғана ұтыртып үйретірейім дейді мына. Бей шулай йөртә бит әле дә. Шулай дейді. Менә көненә көндә икешәр тапкыр массажлар ясап. Рәхмәт, оралар. Кайна кайната җилләре дә кагылмый калмаган, аларның теләкләре дә ирештергәндер бу бәхетләргә, шулай бит. Ораларыбыз якын булды, йөрегә теге яшәдек, әтиләр белән бергә бер урамда. Матур яшәдек, күршеләр белән дә. Эй, менә кыен вакытлар була. Тиргәш мидә бөтенләй теге яхшы гына якылмый. Иң авыр дип әйтәсе килгән сүзләрендә кайберат уйлап әйтәсе килә. Шундый вакытта нинди Менә шушыларны аламда. нәрсә эшлисез? 5 альбомым бар. Аламда утырам. Бабай чыгып китә ул. Шуннан Әйтмисезме бер-берегезгә авыр сүз? Әйтмибез. Мен үзем шуларны алып карап утырам да. Яшьме шундый чаклар? Айлар. 45 жыл бергә яшәгәч, безнең уже әйтүдә, ничектер әрәпләшүдә уже ул теге детский никебек сүзләр. Без беләбез. Мәзәк кебек. Аны да әйттек, ул диспален китте, мен әйттем, 5 минуттан килеп утырды, без җилгә караган. Бу яттан әйде, ят без массаж дип. Ибетте килеп китте, басып все. Шунда иште преступный без, шу кадәр мына шул җиңел. Нурдин апа, чыккан асырым әле. Найла уйныграк яратканмы? Әллә син аны ныграк яраттың дип уйлыйсың гомер буе? Икебездәдер инде. Бер-беребезне яратмасак Эй, яшәп хәйләкәр без. Хәйләкәр. Эй, хәйләкәр. Койрыгын беренчедә тоттырмый. Әмма мин бу сорауга аласып килә соңгы сорауларның берсе булган Найла уйның үзеннән дә. Минем беренче мәхәббәт үләтем бәләкәй малай без уже. Ул беренче. Аны теге онытып та алмай, теге әйтәләр бит, теге җырлар бит, бер генә килә ди, бер генә килә. Менә шушы хисләр әйбит ул. Анысы, может быть, үзең нидә тарих белән дәврендә 10 мәртәбә белеп беләсеңдер әйбит. Шулай бит инде мужиклар әйбит. Но бу уже Мавыгулар. Бу шулкадәр чиста, шулкадәр не без уже без. Теге дрелтәп әйбит, теге барабыз бит инде, иләренә барабыз. Тыштан торып кайтабыз әйбит. Ә мин даже азакка таба уже бит Читраманда торабыз. Монда киләм другларга, туганнар бар бит уже без. Барабыз аларның өендә эпицентр, аларның 5-6 кыз. Әйбит. 5 җегетләр шунда. Әйбит. Бәләкәй өй янда төрлесе. Мин теге булар киреп китә дә мин шунда бит нитәм. Сесняйс, торам да кайтам шул кызлардан мин күңел буладыр. Мин бардым бит әле. Әйбит. Ул вакытта бит инде шуны җыядым, мин аны ныграк яраттым. Мин ныграк яраттым барыбер дигән сүз белән нокта куярга мәҗбүрмен бүгенге тапшыруга. Чөнкиләрдә моннан да матур фикер, моннан да матур сүз, моннан да матур җөмлә Хәбибуллинар белән очрашып башкача табып булмастыр да кебек. Шунча рәхмәтлемен сезгә тапшыруга ризалык биргәнегез өчен, ямләгән өчен туган тел дулкыннарын, сезнең замандашлар карап утырыр, сезнең белән бергә совет шырын үткәннәр, без үткәнне үткән бит бу икәү. Без кичергәнне кичергәннәр дип тагын да бер тапкыр үзләренең шыры заманы белән горурланып куярлар дип мин дә ышанып калам. Нурдин апа, Найла абый, ниләр әйтерсең сезгә? Башлаган идек тапшыруны бик матур яшьлек сүзе белән һәм шул сүз белән тамамлыйсым да килә. Эх, син яшьлек, тиле яшьлек, шундый кыска булып тоелдың. Кишен чәчәк аттың, таңында инде кыйылдың. Әлбәттә, Һадый Такташ шигъри юлларыннан. Бу юллар күпләребезнең көндәлек дәфтәрләрендә, күңелләребездә, күңел киштәләребездә уйдырмалар булып саклана. Ул минем дә каралы, аклы яшьлек фотолар арасында альбомымның иң беренче битендә ире хәрефләр белән язып куелган. Сезнең икегезнең йөрәгенә бу сүзләр ире хәрефләр белән язылып куелган икәненә бүген тапшыру барышында инандым. Һәм моны туган телне яратып караучылар да күрде. Ниләр әйтермен, калмагыз озак бер-берегездән. Янып торсын җаннарыгызда бу мәхәббәт ялкыны. Инде күңелләрегездә шушы яшьлек дәрте саклансын, күңелләрдә, теләкләрдә, максатларга, ниятләргә ирешүләр булсын. Яшәгез бай, рәхәт, матур гомерләрдә. Тик бар канат, тик тиң тигез булып кына. Берегез инәсе, берегез җибе, берегез шиләге, берегез капкашы. Мең яшәгез. Рәхмәт сезгә булганыгызга. Җиребездә, илебездә, көнебездә шундый матур гаиләләр бар.
Теләгегез булса, бу урыннарда сез дә үзегезнең якыннарыгызны, әти-әниләрегезне данлап, кунак итеп туган телгә чакырып ала аласыз. Моның өчен социаль челтәрләр аша миңа яки туган телгә мөрәҗәгать итү мөмкинчелеге бар. Әйтергә кирәк, һәр даим тапшыруларыбыз YouTube каналында, Зифа Нагаева каналында әледән-әле дөнья күрә килә. Иң соңгы соравым, нинди теләктә каласыз бер-берегезгә, Хабибуллиннар гаиләсенә? Икебезгә дә исәнлек булсын, Наилем исән булсын, балаларым исән булсын, тыныкларыбыз безне куандырып кына торсын. Шул. Мин әйтерем, азак көннәрендә бергә машта утырып, сөйләшеп чәй эчәбезме без, анда бычак керәбезме, или кунакка барабызмы, бергәләп үтсен димез. Мин бүтән төрле гомерне үзем күрәм алда көннәрдә. Алардагы кебек шатлыкларда, алардагы кебек бәхетле минутларда сездә дә, әйе, хәтта сагышларда, яралар гына бүтән диярсез. Әмин дәшәм, юнәлеш бер, аралар гына бүтән. Якын итә араларыбызны Туган тел каналы. Бергә булыйк. Күзгә күз карашы тапшырың чираттагы чыгарылышына кадәр. Әлегә сау булыгыз.